Бер баксасы икенчесенә акыл өйрәтә икән. Беләһеңме, күрше? Баксала шундай итеп эшләргә кирәк, вождан газабы кисерерлек булһын. Нигә газапланырга? Мин бит эт ялкавы түгел дип җаваплай икән күрше. Юк, ялкаулыктан түгел, уңганлыктан газаплана ысын баксасы. Чөнки бит бер үзе 3 атты эшһез калдыра. Буна шулай, хөрмәтле баксалаштар. Аттар гафу итһен, әмма ысын барлык шулай. Бер баксасы 3 атты алмаштырыр вакыт җитте. Тик май гына яйлап, безне бер ял иттерә. Газапланмагыз, одакка түгел. Бүген программала яңа хука яңа саяра, Мәләүз остаһы. Белгән өйрәтә, баксасылар өчен асык дәрес. Кәбестәнән бер оста, белгес кәңәше. Танышайык кышкы бакса, матур өлге. Кул менән сәстең нидә, трактор менән ултырттың ни, бөтенләй сәсмәһеңдә кыш буе картофтан өзелмәһең, чөнки арзан. Юк, скептиктар коткаһына бирелмәгез. Халал тиреңдә түгеп үстергәне кадерле лә, тәмле лә, бәрәкәтле лә. Бунан тыш, елдар буе бер төрлеге менән ялкыткан эшкә иҗади фантазияңды ла кушһаң, үстергән картофыңдың кыйммәте бермә-бер арта. Озын һүҙең кыскаһы, кузгалдык Мәләүз районы Муллагыл авылына. Унда алтын куллы картоф үстерүсе яшәй. Ошо тракторды алгас, кулыгыздан авыр эш киткәндер әле мөгаен. Касанрак сатып алдыгыз, уга кулайламаларда касан эшләй башлады дип? Хәзер бер 7-8 ел була инде ул тракторды алганыбызга. Бик нык шатланабыз инде бул трактор. Бик күп эшләрдән безне коткарды. Авыл yerендә бит инде техникасы булмай бер вакытта ла. Касрукаһы бар, бесән сабабыз шуның менән, утын алып кайта шул трактор менән. Баксаны һөрә шул трактор менән. Менә бәрәңге утыртырга бит инде эшләп алды. Хәзер касан эшләде? Бәрәңгене инде бер 3-4 ел шуның менән утыртабыз. Шуннан хукалаганда ла шуның менән үтеп хукалай. Тәпкә күтәреп. Тәпкә күтәреп йөрмәйбез. Бер сәгать утайбыз. Сүпләрен сабып, шуның менән булды инде. Нәҗип, хәзер картоф сәсе берәүдә аптыратып булмай. Без байбакса тапшыруында гына ла 5-6 ысул күрһәттек республиканың төрле районнарыннан. Менә бу агрегатты һез нимәсен уйлап сыгардыгыз? Мәләүз халкын шаккатырыргамы, әллә үзегезнең вакытты экономияларгамы? Вакытты экономияларга, көрәк ишен тутмаска. Ничек килде менә бу идея? Берәһеннән күрдегезме? Кешеләрдән отып, күршеләрдән отып. Менә ошо хуканы уйлап сыгаргандан бирле ниндәй вакытка кыскарды бәрәңге сәсе? Күпмегә калды? Баксаны ярты көндән күбрәк сәсәтергә. Хәзер 1 сәгатьтә, сәгать ярымда сәсәтә. Муллагыл халкы һезе өмәгә сакыралар әле бит. Йөрегезме? Өйҙәр буйлап, ихаталар буйлап. Вакыт булса ярдәмләшергә барам инде. Ярай. Вакыт булса. Бу ноу-хау һезнең бердән-бер әллә тагын ниндәйдер уйлап сыгарган? Бар, конечно. Нимәләр? Культиватор тур самодельный. Культивирует табында. Картофты нисек казып алагыз? Һез экскаваторчысы булып эшләй дип әйтәләр бит. Әле экскаватор белән казагызмы картоф? Экскаваторчы булып эшләйм да. Кул менән казыйм. Казуы бөтен әдәм нисек эшләй, шулай эшләгән, дәйме? Пока шулай. Бу Нәҗиптең мавыгы кайдан килә ул? Бәләкәй сагыннан ук техника менән үскән бит инде, комбайнда йөргән инде, укыган вакытта ук үзе экскаваторчык булып эшләй бит инде Себердә. Саудовская Аравияга барып эшләп кайтты 2 ай буена. Шул техника менән бәйләнгән бит инде бөтә һөнәре. Был yerdə безгә сельсоветтан бирделәр, без кайткач яшь гаилә, тырыш гаилә дип, күл буенда менә сүплек иде. Әллә нисә ел авылдың сүплеге. Шуннан ул сүплекте сельсоветтан трактор бирделәр, КАМАЗга тиеп, бер 5 КАМАЗ сүп түктек. Biz ул yerdə хәзер шул әлеге баягы трактор белән һөреп, үлән сәсеп, яшәртеп алды менә әле дигәнекләрен сабып нидә инде. Монда инде әлеге шул трактор белән ер ташып, Нәҗип. Biz менә еләкләрдә утырткан yerдә, ошо ерләрдә biz үзе ер ташып халып эшләде инде. Берничә вариант булдымы? Әллә туттыгыз да эшләдегезме менә ошоны? Кайдандыр карап? Юк, пока монсы беренче вариант. Уңайлымы уңал? Ниндәйдер җитешсезлекләре бармы хәзер? Уңайлы, но кул белән күбрәк кул белән сәбәбен. Burada эшләйбез дә кул белән сәбәбен. Артыннан өлгереп булмаймы? Өлгереп булмай. Адактан хочу переделать, чтоб автоматически вис. Бәрәңге картофы куелып барһын бит.
Ярай, бана икенче этап, онда килеп төшерергә язсан Алла бирһә. Менә әле бер һеңгемдекен сәсеп килделәр уже. Менә берекен сәстеләр. Хәзер һәт кайтып китсәк, икенче баксан, өченче баксан сәсеп. Бер көн эчендә өс бакса. Бер көн эчендә өченче баксан сәсеп китәләр. Бик яхшы. Менә бит баксасылар әйткән була, картуф сәсеп, бәрәңге сәсеп, хәзер кемде аптыратаһың дип. Мәләвез районы Муллагал авылында яшәгән Рәмзия һәм Нәҗип Сәлимовтар барыһын да аптыратты. Киләсәктә лә яңа идеялар килеп торган, туып торган, тормышка ашып торган. Умытлар һәргә. Сәламәтлек. Рәхмәт. Укытучылар һәм эшкуарлар укына. Алмагас, карагас сөйләрдә ничек дөрес формалаштырырга һәм тәрбияләргә, бакса иләгеннән мул уңыш алыр өчен ниндәй агротехник саралар кулланырга. Ошо һәм башка бик күп сорауларга җавап тапты тәҗрибәле укучылар. Укытучылары улардан да тәҗрибәлерәк ине. Мичуринск дәүләт аграр университеты белгесе, баксасылык кафедраһы мөдире Людмила Григорьева Өфөлә булып китте. Унан ишеткәндәрдә түкмәй-сәсмәй һезгә лә җиткерәбез. Блошка может съесть вообще все листочки. Самое опасное, она может съесть точку роста. Точку роста, если она съедает, как я вам говорила, это все равно, что прирезка, да? То есть начинают пробуждаться нижние почки, и мы вместо одного саженца, да? Бетсә, бөтә япрактарды ла ашап бөтә ала. Иң куркынысы үсү нөктәһенә зыян килтерү. Тирә-яктан кәрәкмәгән ботактар китә. Шуга үсү нөктәһен хакларга кирәк. Беренче эшкәртүде бетсәгә каршы башкаралар. Буның өчен күп төрле препараттар бар. Поэтому как только почка пробудилась, первая обработка идет против блошки. Еще раз, Актара, Би-58 новый, любые децесы, то есть любые препараты, которые борются с сосущими и грызущими вредителями. Здесь сейчас не только ж блошка, здесь уже и гусеница пошла. Потому что я посмотрела, очень много листьев свернутых уже. Извините, а кто это? Это или листовертка, да? Бында бетсәгенә түгел каршылауктар да барлыкка килгән. Сөнки япрактар бөрешкән. Был листовертка бүҗәгенең эше. Шуга эшкәртүгә зур игътибар бирергә кирәк. Әле имештәр юк, сәламәтлеккә зыян килмәй. Эҫе һава торышы сәбәп була алмай. Эшкәртүҙе иртән иртүк яки кис үткәрергә кәрәк. Зур хужалыҡтарда эшкәртү тәүлек әйләнәһенә башҡарыла. Сөнки эштәрҙе 1-2 көндә тамамларға кәрәк. Емеш ашаусы бөжәктәрҙе үрсегәнсе агулап калмаһаң, аҙаҡ бөтөрөп булмай. Поздно вечером или рано утром. В больших хозяйствах, когда нужно обрабатывать несколько тысяч гектар, работают на опрыскивании круглосуточно. С фарами трактористы работают, всю ночь опрыскивают сады. Потому что опрыскивание нужно проводить очень в сжатые сроки. Ну, день, максимум 2 дня проводится опрыскивание против вредителей, против болезней. Потому что вылет той же плодожорки, он день-два, все. Не успели схватить, потом уже ничего не сделаете. Сейчас очень много бактериозов в груши, да. Бактериозы, я уже говорила, лечить не лечат, но... Хәзер грушала бактериоз киң таралган. Уны тулыһынса дауалап булмай. Әммә бакыр препараттары кулланып тоткарларга мөмкин. 1% бардоз шыйксаһы иң яхшыһы. Бер миҙгелдә грушаны 200 тапкыр эшкәртергә В мөмкин. течение сезона грушу можно и 2, и 3 раза обрабатывать бардозской жидкостью. 1%, больше нельзя, сожжется лист. А 1% будет себя хорошо грушу чувствовать. И даже деревья в саду большие бордоской жидкостью 1% обрабатывать рекомендуется. И манилиозы, и бактериозы все сдерживаются вот медными препаратами. А бактериоз для груши это сейчас самое ужасное, что есть. Вот куст посажен. Где там бедное это сердечко, да? Да, засыпали все сердечко. Вот не засыпано. Видите, как развивается кустик? Хорошо, да? Хорошо ж кустик развивается. Бакса еләгенең был куагында үҙәк күмелгән. Үҙәге күмелмәгәне бик яхшы үҫә. Еләк ултыртканда быны иҫәпкә алырга кәрәк. Күптәр участкаларында еләкте соҡор эшләп ултырта. Үҙәген ер өҫтөндә ҡалдырған осраҡта ла тупраҡ яйлап барыбер уны ҡаплай. Шуға соҡор эшләргә кәңәш итмәҫ инем. Все это потом затянется в общий уровень. Поэтому я всегда говорю, когда сажаете, не надо делать никаких ямок, никаких лунок. Не делайте. Себя не провоцируйте на ошибки.
3 года ведем землянику, да, 3 года. Електе бер урында 3 ел үстерәләр. 4нче елга калдырусылар да бар. Ләкин мул һәм сифатлы уңыш булмаяса. Ултырткан елында исәпкә алып, елек 2нче, 3нче елына иң яхшы уңыш бирә. Артабан урын алмаштырырга кирәк. Чөнки бер культурала бер урында озак үсә алмай. Сәсү әйләнеше булырга тиеш. Бакса культураларының шул исәптән електең тамырлары тупракка махсус матдә бүлеп сыгара. Һәм тупрак арый. Електән һуң, мәсәлән, карагат яхшы үсәсәк. 5-6 елдан електе кабат үз урынына ултыртырга мөмкин. Севооборот должен быть обязательно. Я вам говорила уже. Ни одна культура не растет по себе. Никогда. Землянику по землянике сажать никогда нельзя. Корни, да, выделяют определенные вещества в почву, и почвоутомление наблюдается при любой культуре. Другую культуру сюда сажать, пожалуйста, она будет нормально расти. Вот землянику берите, смородину посадить, смородина будет расти. Да, через 5-6 лет можно вернуть обратно. Очень вопрос такой серьезный, как посадить, на какую глубину. Не дай бог вы заглубите. Да, точку роста. Если точка роста заглубится, все, земляника у вас не растет, она преет у вас. Полив сразу, а если будет полив с растворенными удобрениями, макро-микроудобрениями, так что еще лучше надо? Ултырткас та тукландырырга кирәк. Микро һәм макро ашламалар иретелгән һыу куярга кәңәш ителә. Мәсәлән, гумат препараты яхшы. Здесь макро-микроэлементы, они принимаются очень хорошо и быстро принимаются. По фазам это что значит? Это значит по фазам развития. Вот когда посадили, когда только расцветает, это фаза. Дальше вот фаза сейчас что? Бутонизация, да? Вот сейчас идет бутонизация и начало цветения. Только-только начинает цвести. Фазалар буенча тукландыру да бар. Беренче ултырткас, икенче сәскәгә тумалгас, өченче емешен йеп алгас тукландырырга кирәк. Сәскәгә тумалган осырда япрактарды бүҗәк һәм авырулардан һакларга кәңәш ителә. Чөнки елекләнгәс авырулар белән көрәшеп булмай. Химик препараттар кеше организмына ла зыян килтерергә мөмкин. Потому что потом, когда пойдет ягода, работать уже с болезнями, с пятнистостями будет очень сложно. С гнилями, как вы будете работать, если у вас ягода на кусту? Hörmətli baqsalaşlar, kəbisті yaratahығızmı? Һез генә түгел, без генә түгел, кәбестәне бөҗәктәр дә, авырулар да бик ярата икән. Улар белән ничек көрәшергә? Гомумән, кәбестәне ничек ултыртырга, ничек тәрбияләргә? Бұл хакта безгә Рәсәй Авыл хуҗалыгы үзәгенең Башкортстан филиалы тәҗрибә лабораторияһы белгесе, техник лаборант Гөлия Дәүләтколова һөйләр. Эшне нимәнән башлайбыз? Менә кәбестә күрсәтмәләре инде әйбәт. Уларны ничә ай үстердегез? 2 айлыктыр инде бит. 2 айлык әйе уларның ошо 4-5 япракка yeткәс инде без уларды ошо асык урамга ултыртырга әзер була инде. Әйе, бұл теплицаның эсе, әгәр көндәр әле шулай һауык торһа, каплап та торырга мөмкин, әйе. Уларды инде араларын 60 см якын сайтып инде алып шулай ултыртырга кирәк инде. Кәбестә дамлы ердә ярата, тагыла уның ошо тупрагы нейтраль кислоталы булырга тиеш. Әсе тупракты яратмай. Тупракты яратмай, әйе. Ул дымлы булган ердә һәм дә асык ердә ярата, ул светолюбивый дип әйтәләр. Әйе, кояшлы ердә. Кояшлы ердә ярата. Ышыкка ултыртмаска. Ышыкка ултыртмаска, әйе. Исе вакытта кәбестәне ултыртырга ярамай инде, уны киске вакытта я булмаһа ямгырдан һуң шул вакытта ултыртырга кәңәш ителә. Әйе, гомумән бөтә үрсәтмәләрдә рассаданы тибез бит инде руссалап кис ултыртырга. Еләсрәк вакытта, әйе. Я булмаһа иртәнсәк инде. Ултыртырга рөхсәт ителә. Әзгенә һау куйып ебәрәйек. Без аны ултыртабыз. Нинди тәрәнлектә? Тәрәнлектә 10 см. 10 см тәрәнлектә. Без аны ултыртабыз. Әйе, озын булып китһә, аумаһын өчен Аумаһын өчен, әйе. Кәбестәнең төп тәрбияһе булып, уны күмү атала инде шул. Уны ошо ултырткандан һуң үз адына үткәс, беренче тапкыр уны дымлы тупрак менән күмергә кирәк. Үз адына үткәс. Үз адына үткәс, әйе, беренче тапкыр. Инде икенче тапкыр 60 см буламы? Сантиметрдай ошондай. Улай ук мин шунда утыртыр идем, дөрес түгел инде бит. Юк, әйе. Ер экономиялайбыз дигән булып, 6 гына соты ер булһа, шулай еш утыртабыз да отылабыз. Якынса 50-60 см. 50-60 см
үсергә иркен булган Иркен булган өчен, ул дурая килә, бик зур гына майданда ала. Шуга инде араһын дурак Кәбестәге эре булган тиһәгез, 60 сантиметрдан да ешрак ултыртмагыз. Тагыла инде бик насар үсә башлаһа инде, уларда төрле минерал, биодобавкалар, микроудобрениялар менән уларда куйып торырга кирәк. Нинди ашлама ярата кәбестә? Ашламалардан микро и макроудобрениялар дип әйтәбез. Уларның береһе инде гумат булырга мөмкин. Менә был гумат, макро һәм микроудобрениялардан торган удобрение инде. Был безнең үҙәктә, Кулибина 40 урамында, унда безнең консультационный үҙәк. Өфе Калаһы Кулибина 40-та безнең инде консультационный үҙәк асылды. Шунда килеп алырга мөмкин. Унда төрле препараттар инде һатыла. Был препараттарды һез һатып алаһызмы кайдандыр махсус заказ менән, әллә үҙегездә лә эшләйҙәрме? Быны үҙебездә эшкәртелгән препарат. Был саф Башҡортостан препараты. Бына без импортты ҡыҫырыҡлайбыҙ тибен. Кәбестә лә үҙебеҙҙеке, уны эшкәртә торган препарат та үҙебеҙҙеке. Кәбестәләрҙең инде үсә башлау менән уның төрлө зыян итеүсе бөжәктәре бар инде. Кәбестә күбәләге тибез, уның күбәләге һоро төҫтә 5 сантиметрга тиклем ул күбәләк, уның инде безнең яшел ҡарышлауға зыян итә. Ул шу кәбестә йомортҡа һала, унан инде ҡарышлауыҡтар сыға. Унан инде шул кәбестәнең япраҡтарын, олондарын улар тишкеләп бөтәләр. Шулай итеп улар ныҡ зыян итәләр. Ул ваҡытта инде халыҡ ысулы тип ҡулланырға мөмкин. 10 литр һыуға кер һабыны. Я булмаһа шыйыҡ һабын тип әйтәбеҙ, 1 столовый ложка инде, 1 аш ҡалағы. И 2 стакан көл болғап, уны 1 тәүлеккә ултыртып ҡуябыҙ. Унан инде шуны менән ҡойорға мөмкин. Диктер шампунь да бара. Тағы бер тапҡыр ҡабатлайыҡ, 10 литр һыуға. 10 литр һыуға, 2 стакан көл. Һәм шул диктер шампунь, 1 аш ҡалағы инде, я булмаһа һабын. Уны төнәтергә кәрәкме? Уны 1 тәүлеккә төнәтеп ултыртырға кәрәк, унан һуң инде шул ҡойорға мөмкин. Гөлия, беҙ әҙерләгән шыйыҡса ул күбәләктәрҙән һәм уларҙың ҡаршылауығынан ғына һаҡлаймы кәбестәләрҙе? Әллә бүтән бөжәктәрҙән да, ҡортҡостарҙан да һаҡлаймы? Ул тағыла без русса әйткәндә телә тип әйтәбеҙ. Уларға ла ҡаршы шуны ҡулланырға мөмкин инде шуны. Кәбестәгә көл һибергә мөмкин. Теләләр көлдө яратмай инде. Беттән башҡа бетсәләре болошки була бит әле. Болош, крестоцветные болошки тип әйтәбеҙ. Уларға ҡаршы инде без көл, я булмаһа известең ауаҡланған ҡалдыҡтарын шуны һипһәң дә була. Уларға ҡаршы бер үҙенсәлекле бер дарыу булып тора инде. Көлдө япраҡҡа һибергәме, әллә төбөнә һибергәме? Япраҡтарына ла һибергә мөмкин, уның төбөнә лә һибергә мөмкин. Зыяны көлдөң зыяны юҡ. Бына төп 2 ҡортҡосто белдек. Кәбестәне яратҡан 2 ҡортҡосто. Ауырыуҙарҙан, йыш ауырыуҙарҙан инде беҙҙең ул черная ножка. Черная ножканы помидорҙарҙа күргән бар, шулай итеп тамыры ҡарая. Кәбестәгә лә хас ауырыу инде, булай бит? Кәбестәгә лә хас ауырыу, уның төбө ҡарая, унан инде ул кибә, унан һуң ул... Яғни тамыры һулығас, ул туҡланмай, үлә? Туҡланмай һәм үлә инде. Икенсе ауырыу, уны пироноспороз тиебеҙ инде. Ниндәй пороз? Пироноспороз, я булмаһа ложная мучнистая яраса тип әйтәбеҙ беҙ аны. Һәм тағы ла хорогенил тип әйтәбеҙ, шундай ауырыуҙар менән ауырый. Серектер инде ул, генил әйбет? Хоросерек. Хоросерек тип әйтәбеҙ. Серая генил. Төрлө биопрепараттар ҡулланырға мөмкин инде. Улар барлыҡҡа килмәһен өсөн төрлө макро, микроудобрениялар менән уларҙы туҡландырып торорға кәрәк. Исем фамилияларын хәтерләһәгеҙ, әйтеп ебәрегеҙ әле, сөнки беҙ магазинға барып инәбеҙ ҙә йәки шундай һеҙҙең консультация үҙәге һымаҡ ерҙәргә нимә һатып алырға белмәй аптырайбыҙ. Мин 1-2 яҙып алған инем, онотмаҫ өсөн уҡып күрһәтәйем. Гөлия, һин уҡый тор, мин ултырта торайым. Кәбестәләрҙе Аксихом тигән биопрепарат. Аксихом, Абига-пик тигәндәр менән Абига-ком. Абига-ком, әллә Абида, әллә үпкәләйҙәрме кәбестәләр? Абига-ком тигән инде исемдәре. Инде шул төрлө зыян итеүсе бөжәктәргә ҡаршы инде актеллик мөмкин инде. Актеллик. Фитоверм дипел тип атала инде. Дипел. Яғни бына ошондай препараттар менән һәр төрлө ауырыуҙы еңергә була бит.
Әйе. Тагын бер тапкыр искә төшерәйек әле, бына кәбестәне утырткандан һоң. Ултырткандан һуң, әйе, Нисегрәк тәрбияләйбез? Уның төп тәрбияһе булып, күмү утыра инде. Тәпке кулдан төшмәскә тиеш, әйбәт. Аса киргә ултырткандан һуң, бер 2-3 адна үткәс, беренче тапкыр без аны күмәбез. Бер ай якын, шу бер ай тирәһе үткәс, икенче тапкыр күмәбез. Нисектер ашларга кирәкме кәбестәләрдә? Әйе, уларда тагыла ул микроудобрение дип әйтәбез инде, я булмаһа макроудобрение. Улар менән тукландырып торырга кирәк. Аны баягы гумат менән, әйбәт. Бездәге гумат менән, әйе, бездә үзебездә эшләнгән шул гумат, шундай төрле бия препараттар менән тукландырып торырга кирәк. 10 литр һауга уның ошо бер калпагы ете инде. 10 литр һауга бер калпак гумат уга ете. Айына бер тапкыр кулланырга мөмкин. Шуннан кайбер баксасылар кәбестәләрнең япрагы һаргая дип зарлана. Ул нинди авырудан икән? Ул серый генел дип әйтәбез Ана шул вакытта, әйе, шул вакытта уларның япрактары һаргая. Уларда нисек даваларга Улар- өйрәттек? Әйе, уларның япрактарын өҙөп алырга мөмкин инде. Әгәр дә ул бик нык зыян иткән булһа инде ул авыру, уны алып таштырырга мөмкин. Гуматтың икенче файдалары бар. Сәсер алдынан унда безнең төрле орлыктарды гуматка алып алырга мөмкин инде. Ягъни ул орлыктарда зарарһызландыра. Зарарһызландыра, әйе. Иммунитетын булдыра тәһәктә була. Кәбестәне ел һайын бер урынга ултыртырга яраймы икән, Гөлия? Юк, инде уны бер урынга, уның кәмендә 4 елдан һуң гына әйләнеп кайтырга тиеш. Бер Ондагы булган үзенә кирәкле файдалы матдәләрне һурып бетә инде. Һурып бетә, алып бетә, әйе. Уларда инде баксала борсактан һуң, безнең менә кишер сүгелдәрдән һуң шуларның урынына ултырырга мөмкин. Уларның урындарын алмаштырып торырга кирәк. Ул үзенең ултырган урынында кәмендә шул 4 елдан тирәһе генә әйләнеп кайтырга тиеш. Гөлия, бөтә талаптарды үтәнек шикелле 60 см аралыкта ултырттык. Баксасыларыбызга файдалы кәңәшләребезне yetkirdik. Безнең менән Рәсәй авыл хуҗалыгы үзәгенең Башкортстан филиалы тәҗрибә лабораторияһы белгесе, техник лаборант Гөлия Дәүләтколова булды. Сезгә зур рәхмәт. Кәбестәләрегез уңһын, ишелеп уңһын. Ландшафт дизайны рубрикаһында бүген һезне мөгъҗизәле сәяхәт көтә. Кайда тиһегезме? Ужмах баксаһына. Буның өчен мәрткә китү мотлак түгел, бай баксаны карауда итә. Башкорт дәүләт аграр университетының кышкы баксаһы дизайн буенча махсус мәгълүмат бирмәһә лә, матурлык тудырырга теләүчеләрне илһамландырыр дип ышанабыз. Милләттәшләребез арасында һирәк очраган һөнәр ияһе, ландшафт дизайнеры Светлана Мифтахованы тыңлайбыз. Башкорт дәүләт аграр университетында 1995 елда кышкы бакса булдырыла. Тәүдә ул регуляр стильдә зур түңәрәк фонтанлы бакса була. Регуляр стильдә түңәрәк формулага композиция күрһәтеп тора, онда сага пальмаһы үсә. Кышкы баксала үсемлектәрнең төрләрен байыту максатында бик күп эшләр эшләнә. Әгәр 1996 елдан алып 2002 елга тиклем онда 20-гә якын төр үсемлек булһа, 2010 елдан уларның ханы 100-гә җитте. Бакса 3 өлештән тора: декоратив өлеш, ял итү урыны һәм технология өлеше. Декоратив өлештә тематик мөештәр булдырылган. Ә хәзер Мексика мөешенә үтәйек. Мексика мөеше баксаның иң якты һәм коры өлешендә урынлашкан. Бында яктылык яратучы үсемлектәр үсә. Мәсәлән, һөтлөгән, кактус, толстянка һәм башкалар. Буфер яки урта зонала яктылык яраткан һәм күләгәгә сыдамлы үсемлектәр үсә. Мәсәлән, тар япраклы араукария. Баксаның өске һәм аскы өлештәре баскыстар менән аерыла. Баскыстарның береһе пассифлора һәм бугенвилия үсемлектәре менән уратылган арка формасында. Баксаның түбәнге өлешендә күләгәлә үсә торган куактар һәм төрле япраклы декоратив үсемлектәр үсә. Ошында ук технология өлеше урынлашкан. Стеллаждарга үсентеләр үстерү һәм тамыр җибәртү өчен һавыттар куелган. Университеттың кышкы баксаһы ял итү урыны гына түгел, ә төрле практик һәм лаборатор эшләр эшләү урыны. Шулай ук бында кызыксынучылар өчен экскурсиялар үткәрелә. Килегез, күрегез. Безнең халык дөньяла иң егәрле халык. Нишләп булай дигезме?
Сөнки безнекеләр генә көнне буе эштә арып, талып, йонсып, кистәрен кулдарына көрәк, тырма, тәпке тотып, үзләренсә ял итә. Һезгә лә уңышлы эшләр, емешле ялдар, баксалаштар.